Күзләреңне эзләп йөрим. Йолдызларга, айга багып, төн карасы яктырсын дип, учларымда учак ягып. Күзләреңне эзләп йөрим, шиксезлекнең үзе булып. Өмет нуры канат кага, мөлдерәмә җанга кунып. Фәридә? Исәмсең? Исәмсез. Берәр бәйрәмгәме? Бер мөлаем туташны эштән каршы алмакчы идем. Фәридә. Фәридә, туктагыз, китмәгез, Фәридә. Хәзер мин акча гына түләйм, Фәридә. Фәридә. Каршы алырга теләгән кызың да шушында яшиме? Ялгышмасам, шушында. Алайса көтәсез инде. Тукта. Мин аны гомер буе көттем. Бу чәчәкләр сиңа иде, Фәридә. Миңа? Нәрсә хөрмәтенә? Юлымда очраганың өчен. Бузда тайып егылган өчен чәчәк бүләк иткәннәрен белми идем әле. Мин сине эзләгәнмен икән, Фәридә. Мин дә эзләдем, көттем. Минеме, Фәридә? Синең күзләрең шундый җылы, Нияз. Кызык әйттең әле. О! Кара, хәтта кулны пешерә икән. Син яңа ел мөгъҗизасына ышанасыңмы, Нияз? Мөгъҗизага ышанмыйм. Һәм мәхәббәткә ышанам. Һәм синең йолдыз төшкән күзләреңә. Исәнмесез? Исәнмесез? Рәхилә апай бетәйме? Нияз белән сине бер кибеткә кергәнеңне хәтерлим. Менә исемеңне үтерсәң дә исемә төшерә алмыйм. Альбина мин. Әйе, сез дөрес әйтәсез, мин Ниязның дусты. Әйе шул. Рәхилә апай бер дә үзгәрмәгәнсез. Һаман шул килеш. Менә конфет алырга гына дип кергән идем, әллә каян танып алдым үзегезне. Шулай дигән бул инде, шулай дигән бул. Менә үзең син бигрәк матур инде. Курчак, менә бик матурсың. Үземнең салоным бар. Матурлык салоны. Кая визиткамны калдырыйм әле? Кирип чыгырсыз? Рәхмәт. Безнең салон шул кибеттә кухня инде. Башка бер нәрсәгә дә вакыт җитми. Шулай инде, шулай. Ниязның хәлләре ничек соң? Әле яңа фатирына күчеп биттеме? Көн-төн шунда маташа инде. Әле каян белдең? Әллә үзе әйттеме? Үзе? Себердән кайтып төшүгә минем яныма кергән иде. Озак кына сөйләшеп утырдык. Фатирына күчүгә котлап чыгармын дигән идем үзен. Алай икән.
Рахил апай, менә сезне очратуым шул кадәр әйбәт булды бит әле. Әйтсәм дә ят инде, әйтмәсәм дә, менә Нияз телефонында фатирының адресын да язып биргән иде. Менә шушы кагазлар арасында буталып каядыр кирип киткәне таба алмыйм гына бит. Визиткамның артына язып куеп берәр клиентыма бирдем микән инде, таба алмыйм гына бит. Язып бирегез әле менә шушы визиткама. Шулай да инде хатын-кызның сумкасыннан бер юнләй бер табып булмый. Әле бит ул яңа елдан соң гына күченә, әле аның җиһазлар куясы бар, ансы-монсы, бәлки үзе генә сиңа адресын әйтер дим. Сез алай да языгыз. Мин бит барыбер аңа әйтмичә анда кирмәячәкмен. Ашыкышым юк бит әлегә. Шулай дисеңме? Ярар, алайса. Алдагысын белеп булмый. Шулай шул. Сезне күрүемә бик шатмын. Бәлки тагын күрешербез әле. Бәлки. Ярар, Рахил апай, мин киттем. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Конфет алам дигән идең түгелме? Нәрсә? Түләми качтым әллә? Юк, юкла инде. Конфет алам дигән иде дә, онытты. Бу хатынмы? Онытыр көт. Бу хатын дисең, син аны беләсеңме? Белмичә, син дә беләсең инде. Соң бер кибеткә кергән иде, шуннан беләм инде. Мария Петровнаның ирен. Менә шушы алып чыгып китте бит инде. Җан кисәгем. Аның юны куелып беткән карт әтәче. Бу курчакка ни кирәк булды икән? Бик калын кисәле иде шул бабаң, между прочим. Әйе, син әйтмешли, карт әтәч менә шул яшь тавыкка тансыклагандыр. Мария Петровнадан айрылгач, бер-ике атнадан жан тәслим кылган дигәннәр иде. Ярты байлыгын менә шушы тәти кышка калдырып китте. Картайган көнендә күргәне күрмәгәне шушы булды. Белмәгәнең юк синең гүзәлия, белмәгәнең юк синең. Мин дә белмәсем. Бер көнне шеш кистерергә шунда кергән идем, атылып бәрелеп Мария Петровна чыга. Йөрәгемә ярамый. Тегенең сөеркәсе шунда эшли икән ди. Төртеп күрсәтте. Шуннан гына беләм. Гыйбрәт. Әлдә ярый син әйттең моны, әлдә ярый син әйттең моны. Сөйләмә инде, кит. Hey! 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 Бу куян миңа мәлле, Нияз? Сиңа, Фәрида. Ә ул миңа ошаган әйме? Куйчы. Кара, миңа охшаган ул. Син дә шул куян кебек куркакмы ни? Кой чыгында, менә бит. Әйтергә теләгән сүзләрне әйтә алмый, куркып басып торам. Әгәр дә мин күзләремне йомып торсам, ул чакта куркырсыңмы? Кем белә бит. Ә менә озын кулак батыррак кебек. Игътибар белән кара. Фәрида. Мин сине яратам, Фәрида. Мин сиңа гашыйк булдым. Фәрида. Мин бит сиңа чынлап та гашыйк булдым. Сиңа һәм синең күзләреңә. Мин дә. Ахрысым әллә чынлап? Шунлап бугай. Ә мин бугайсыз гына. Күрдем, гашыйк булдым һәм яраттым. Күрдем, гашыйк булдым һәм яраттым. Оба, Нияз, шулай тиз түгелме соң? 30 яшь. Алай тиз димәс идем инде, Фәрида. Синең янда шундый рәхәт миңа, Нияз. Дөньясы түгәрәк, көне дә җылы. Гел-гел шулай булса иде ул, Гел-гел шулай булыр, Фәрида. Эй! Болытлар!
Ишетәсезме? Мин Фәридәне яратам! Мин дә яратам бугай. Нәрсә дисен ишетмим? Мин дә яратам. Телефон. Сиңа, ал. Рәхмәт. Алло. Ага. Кем? Мин дә Альбина. Юк, сез кая эләктегез? Кофе? Юк, мин кофе яратмыйм. Рәхмәт. Ярый, хушыгыз. Нәрсә? Кунакка чакыралармы әллә? Берсе саташып шалтыратты бугай. Кофе да ниндидер. Альбина да. Аңлашылды кем икәне. Телефонны каян тапкан деген, а? Нияз, кайтырга борылабызмы әллә? Иртә бит әле, Фәридә, нинди кайту турында сөйлисең? Бәлки синең барасы җирең булыр. Тукта әле, бу начар уйларыңны без синең башыңнан куып чыгарыйк әле. Мин үземнең кытышкыч көнче икәнемне бүгенге көнгә хәтле белмәгәнмен икән, Нияз. Син көнче. Син көнче. Мин дә көнче, күрәсеңме? Сине хәтта шушы кар бөртекләреннән дә көнлим. Алар синең йөзләреңнән үбәләр, иреннәреңнән, кирфекләреңнән. Минем бер кем белән дә үшкәнем юк, Нияз. Өйрәтимме соң? Аймыштым кай. Әйтми түзә икән, ә? Апа, мин үземдә ышанып бетмим бит әле. Ул бит апа. Нәрсә ул бит? Ул бит шундый, менә шундый апа, беләсеңме? Нинди? Ай, искиткеч. Мин аптырыйм. Ничек миңа игътибар итте икән ул апа? Менә терәк. Син нәрсә үзеңне төшеп калганнардан дип уйлыйсың әллә? Апа. Үлем. Сагынам мин аны, апа. Ей, булу җиткән моның. Апа, аның күзләре. Аның күзләре шундый җылы, апа, шундый җылы белсәң. Булды, ярар, булды. Җиргә төш. Җиргә төш тә миңа берәмтекләп сөйләп башла. Нәрсә сөйлим инде? Ну, кем ул? Кайда эшләй? Торыр җире бармы? Машинасы дигәндәй. Ну, Торыр җире дип бар бугай инде. ничек бугай инде? Ну, ничек бугай инде? Нәрсә? Торыр җире бармы, юк икән дә белмисең әллә? Андый ваклыкларын әле уйлаганымда юк. Булыр ваклык. Может, ул ике кулына эш таба алмаган. Эшләтеп белмәгән мәхлуктыр. Апа, Нияз андый түгел. Кем диде? Нияз дидеңме? Әйе. Тукта. Әлегрәк кенә Себердән кайткан, име? Ә мин сиңа Себердән кайткан әйткәнем юк бит әле. Сеңелкәем. Сыңмыңынчы. Шул егет турында сиңа сөйли күп утырам бит инде. Рахиләнең кайнысы. Апа, шул егет Соң шул бит инде. Таныштырабыз имеш. Монда безнең кирәгебез дә калмаган. Апа, ә беләсең, ул мине кая чакырды? Хәзер. Кайда чакырды? Фитнеска. Фитнеска? Әйе. Симә шуны кимәкче буласыңмы? Әйе. Миңа үземә бик ошый. Ә менә миңа бер дә ошамый. Җан кисәгем бер дә ошамый. Фитнеска кия ди моны. Җитешәбез. Так, җәтрәк киен давай. Кая? Кая? Кибеткә җан кисәгем. Апа, үтерәсең инде, син бер кайда бармыйбыз. Давай, киен. Давай, тизрәк.
Мында булган юктыр әле. Минем бөтенләй фитнес залларга йөргәнем юк, Нияз. Аңлыйм, бала карау штангы күтәрүдән авыррак. Алай түгел инде. Мин эштән кайтам да бер кая да барасым килми минем, Нияз. Пси кебек бөгәрләнеп ятасың да. Әйе, ялкау песи. Алайса без ул ялкаулыкны бетерүне менә моннан башлыйк. Нияз, мин бакчада да балалар артыннан көн узун йөгерәм. Нәрсәгә инде бу миңа? Бала артыннан йөгерү ул икенче. Алла бигрәк тиз булды бу, кирнәсин моны. Ох, менә булай. Фәридә, син тагын 10 минут йөгер аласың. Ярый. Ә син? Мин бераз гер күтәреп киләм. 10 минут. Ярар. Матур кызларга сәлам. Матур кызларга сәлам. Исәнмесез? Сез Сез биредә моңарчы күренмәдегез? Беренче тапкыр шул. Мин Гена. Тренер вазифаларын башкарам. Сезнең исемегез ничек? Фәридә. Фәридә. Матур. Исемегез дә, үзегез дә. Рәхмәт. Әйдәгез, мин сезгә станокларны күрсәтәм. Ничек эшләргә? Әйдәгез, киттек. Юк, кирәкми, мин үзем генә. Минем вазифам шул. Беренче килгәч, тренер сезгә барсын да аңлатып, күрсәтеп бирергә тиеш. Әйдәгез, киттегез. Юк, кирәкми, рәхмәт. Кирәкми, мин үзем генә. Тәртип шундый. Тәртип шундый. Синең ире кая, йогага кирип киттең? Юк, баланың тамагы шиште ул, шуның белән калды. Әйтәм, ана канатларының җилпесен. Менә Нияз, син бөтен эшне боздың, а? Син эшләргә җыенган идең. Фигурасы шәп. Үзе дә татлы күренә, а? Авызыңны чамалап ачыгам, ел. Ярар. Баштык шулай диләр инде. Ярар. Понял, киттем. Давай, оңышла. Нәрсә, сиңа бәйләнеп маташамы? Шуңа куып җибәрдеңме? Удым шул, ераграк йөрсен. Мин дә көнче дип, алайса чынлап әйтүең инде. Сине очратканчы андый диагнозым бар икәнен белмәйдем. Ателла бер якта торсын. Көнчелек шир диләр шул. Рәхәт шир икән ул. Көннәшә ярату. Сезонына ничә тапкыр кабатлана инде бу авыру? Юк, кабатлап әйтәм. Сине очратканчыга кадәр андый өянекләрем турында белмәйдем. Ай. Яшермим. Кызлар белән танышманым түгел. Миннән күпкә яшьрәк, матуррак булганнардыр инде. Бәлки, андыйларда очрагандыр. Тик әлегәчә берәүнең дә күзләренә карап, менә ул мин эзләгән кеше дип дертләп киткәнем булмады, юкчы. Шанасы килә мине. Бик шанасым килә. Ә минем спортзалны яңратып пышкырасым килә, Фәридә. Әгерне кем күтәрә? Ателла. Арбалы хатыннар әсәренең авторы. 1, 2, Нәрсә дисең? 9 хәреф. Арбалы хатыннар әсәренең авторы дим. Эй, тапкансың вакыт. Нинди хәрефе бар? Менә икенче хәрефе Мин каян белим инде, минем бит китап укыганым юк. Менә шуңа күрә надан калгансың да инде. Нәрсә сорасаң да белмисең. Үзең бик беләсең инде, алайса нигә язмыйсың? Менә минем китап укырга вакытым юк. Акча эшлим. Өйгә кайткач менә ял итәм. Белмәгәч, Алмазның компьютерыннан гына карап. Яз инде. Алай кызыгы юк аның. Монысы нәрсә инде моның? Орта Азиядагы шул дигән. Шул. Карак. 1, 2, 6, 7 хәреф. Каракум. Язып куйдым.
Каракум деген конфет та бар. Конфет дегенше есіме түсті. Ниязға айтасы сөзім бар. Нендей сөз? Үйлен дей тұрғаш, бірәрсіне барып іләтмәсін дейм. Татасың да шул бір балық башын шейнесің, Рахиле. Өзі біледір. Біледір. Мына бір сібір кісілектіріп ала язған? Не яздама? Нәрсе болған? Өзіңнен сұрар біз әлі. Сөзіңнің башы болса ақыры yok, ақыры болса башы yok. Ақыры заман сөйлегіне сөйлешіп отырайдық. Шираттағы консилиум. Мені нишек үйлендіріге үстіне бастым ма? Нақ шолай. Жеңәңнің бір тілін әлексің енді. Күлмәгіз дейм міне, күлмәгіз әлі. Нәрседір әйтмәкші едім. Шайтан бұтады. Бұтамас үшін сірін үйретейін ме? Күлмәгіз. Міне қазір башта бір нәрседе тұрмай. Тишік шүмеш кебек торалада біті. Баш бит ол шүпшілегі түгіл, аңа юқбарын тутырмасқа ғана керек. Бітті, кетті. Есіме түсті. Мен бүгін теге қуршақны көрдім. Ненде құршақ? Мотор қуршақ. Теге вақытны юққа шатқанмын мен аны. Юққа тіліңні рәметпен жеңешей. Юққа түгіл шол. Сен ол темаңына қойшанда болса бір қоясың ма, жоқ ма? Бейленмейді шол жігітке. Нешегінді бәйләнмә. Тілесе кімді өзіме келіндер шит алмайм бетінде мен. Тілесе кім болмаз. Сенің вкусқа туры келердайыны тапқанша үйлену юқ. Бұлай болғашары. Қатын шырайы көрмейше, қартаясшыларың алда екен. Күлмәгіз. Міне, теге мотор қуршақ менің яныма кірді, сені сұрады, телефоныңны сұрады, юғалттым дейді. Юғалтырға. Анда менің номерім болғанында юқ. Юқ білен башыны қатырманы жеңешей. Жоқ түгіл шул міне, жоқ түгіл. Бик уңған қатын екен. Оқшалы ирлеріні міне ләктіріп кіне алырға тұра екен. Ансы хақ, яры қол жоқ келем. Міне бит тыңлап та бітірмеді. Татар жыршысы. Эльвин Биш Хариф. Ғырей. Татар есімі ме? Сың шуны да білмейсің ме? Эльвин Ғырей. Шондай татар жыршысы бар ма? Мен сені тәрәзеден көрдім. Мен де сенің көргеніңді көрдім. Әне ішләп миңа қол болғамадың. Қоларым кісідейді шығарырға ирендім. Ялқау, ой ялқау сен. Ялқау шыл, ялқау. Әлі шыршының да сеңа көтертірге жиынам. Шыршыны? Нейді шыршы? Міне, білмейм. Ненде екенін барғаш көреміз. Қоя біз бір қой барабыз мәлі? Міне ойлайым бит әлі. Ең мотор шыршылар. Тайгада енді ол. Бұл фатирға абай білән жеңгешейден қала бір қонақтың да аяқ басқаны жоқ әліге. Сен бірінші? Бик матур. Құтлы болсын Нияз. Бик бәхетлі болып яша. Яшарбыз деген. Хәмді бәнім. Шойорма енді. Шолай тез. Тағын тезде қара. Лән ешік бет. Күтәсің. Мәхәббәт ул гади генә түгел кебек бит. Ул бит менә шундый. Ну да. Мәхәббәт нишегендә ике куллы, ике аяклы дөя кыяфәтендә булсын ди. Аңлыйм. Бер белмәгән кешеңне күреп кенә аласың, ә ул синең йөрәгеңә кереп урнаша. Рөхсәт тә сорап торам. Ә йөрәк талпынып тибә башлый. Мин аны тагын күрәсем килә ди. Кара нинди балтун. Тел бистәсе дим сине. Кара Нияз, син бит минем да шыршы бизәргә чакырдың. Конечно. Шәй эчәргә түгел бит инде, чөнки әлегә шәйник тә, заварка да юк. Аның каравы шыршы бар, уенчыклар бар. Ә ул сиңа охшаган. Кем охшаган? Кем түгел инде, нәрсә шыршыны әйтәм. Шыршы миңа охшаган. Әйе. Үзе котышкыч матур, үзе нәле. Үзе усал. Үзе былай бер дә усал түгел кебек шикелле, сыман төсле тоела.
Син Такташны яхшы беләсең икән. Яхшылык булмаса да бераз гына чамалым инде. Карале, Нияз әйтә булай дибез. Бер уенчык элгән сайын синнән бер шигырь. Мине. Яхшы, мин риза. Урам ташларына каралар ява. Кар тымалы чана юлларын, кардан шуа-шуа Фәридә килә. Җин эченә тыккан кулларын. Булдырасың үзең. Ә хәзер бер җыр. Тагын миннән. Синнән. Тагын бер ел иңләп узды, язмышым урамнарын. Ак кар булып җиргә ята, яңа ел бураннары, яңа ел бураннары. Яңа карлар, яңа карлар, яңа елның кары ява, кар өстендә ушак булып. Яшьлек елларым яна, ява карлар, яңа елның кары ява. Берәүне дә көтмәй идек. Хәзер. Сәлем, Нияз. Альбина, сен кая килеп чыктың? Менә сиңа сюрприз, яңа фатирың белән котларга дип кергән идем. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк.